Бидәл ике аяк атаган ачуын килмәгәй. Ишектән камера сылып тора. Аның кулында бер камера, һавада икенче камера. İki motor suğa bara seriye, cimcim para şilege seriye. Biznin şehrin kızları sanduğaç balasılı. Biznin şehrin kızları kışkı pura şilege. Шуннан соң да безгә Татарстанның ат казанган тарихчылары дигән исем бирмәсәләр, белмим. Sanduğaçlar suzur sarı seriye, ormanlarda şırşıda seriye. Benim dostum bigrek ulan sanduğaç balasılı. Benim dostum bigrek ulan garmonçıda şırşıda. Хәерле көн. Бүген 17 август, безнең сәфәребезнең 5нче көне, һәм без Уфа шәһәрендә. Шунысы кызык, бүген атнаның 5нче көне, җомга көн. Һәм шуңа күрә дә без Уфа буйлап сәяхәтебезне аның беренче җәмигъ мәчетеннән башларга булдык. Әлеге мәчет бүгенге көндә дә Уфаның һәм гомумән Башкортстанның төп мәчетләренең берсе булып санала. Тарихи ягына килсәк, мәчет 1830 елда төзелгән һәм аны төзетүне Оренбург диния җыены сораган. Ул вакытта духовное управление диния нәзарәте түгел, нәкъ менә диния җыены, духовное собрание. Әлеге мәчет 1920 елга кадәр гомумән бөтен Рәсәйдә төп мәчет булып саналган. Биредә заманында Госмания мәдрәсәсе эшләгән шушы мәчет территориясендә. Шулай ук ике сыйныфлык татар-башкорт училищесы да булган. Әйтергә кирәк, мәчетнең тарихы һәм әһәмияте бик зур. Ул мәртәбәле, хөрмәтле мәчетләрнең берсе булып санала бүгенге көндә дә. Һәм моның сәбәпләренең берсе Уфа шәһәрендә 1960 елдан башлап 1992 елга кадәр бары тик шушы беренче җәмигъ мәчете генә эшләп килә, бердән-бер мәчет буларак. Шунысында әйтеп үтик, беренче җәмигъ мәчете Уфада 19-20 гасырларда төзелгән 6 мәчет арасында бердән-бер сакланып калганы да әле. Башка мәчетләр я бөтенләй юкка чыгарылган, я йорт административ бина итеп үзгәртеп корылганнар. Калган мәчетләр 90-2000 елларда төзелгән безнең чор мәчетләре булып тора инде. Уфа тарихында диния җыены аерым әһәмияткә ия сәхифә булып тора. 1788 елның 22 сентябрендә Әби патша указы белән булдырылган әлеге оешма рәсми рәвештә танылган мөселман оешмасы булып тора. Шулай итеп, бу елны мөселманнарның диния нәзарәте үзенең 230 еллыгын билгеләп үтә булып чыга. Әлеге оешманың башлангычы нәкъ менә Уфада булуы бердә юкка түгел. Моның сәбәпләрен аңлар өчен тагын да борынгырак чорга, шәһәргә нигез салынган вакытларга күчәрбез һәм Уфаның иң борынгы өлешендә урнашкан Дуслык монументына юл тотарбыз. Дуслык монументы урнашкан тау башы Агыйдел буе, ул Уфаның башланып киткән урыны да әле. Кызыклы фактларга килсәк, шушы 1957 елда әлеге монументны биредә, нәкъ шушы урында, элекеге Уфаның нигезе булган урында төзергә дигән карар чыккач, бәхәсләшүләр дә була, тарткалашулар да була, чөнки әлеге кирмән урынын кагылмыйча сакларга, монда әлеге һәйкәлне куйганчы һич югы, яңадан шул кирмәнне күтәрергә, аның тарихилыгын күрсәтергә дигән фикерләр дә була, ләкин ул вакытта берничә дә булмый, Советлар Союзы заманы. Шулай итеп, әлеге монумент шушында булып кала. Хәзер инде аңа карап Уфаның башлангычы шушында булган дигән фикерне әйтеп кенә уза алабыз. Әлеге һәйкәл белән Уфаны шулай гына бәйли алабыз. Уфаның кирмәне 1574 елда төзелә.
Әлеге урында зур булмаган гына булып үсеп чыга ул. Аның диварлары 7 метрлы булса да, аларның гомуми озынлыгы 490 метрга гына җитә. Керә торган капкалары да 2 генә була, башнялары 3 булган дип әйтәләр. Имән башнялар булган, имән манаралар булган. Аларның биеклекләре 20 метрдан башлап 90 метрга кадәр җиткән. Шулай булгач инде, булай да тау башында торган әлеге кирмән бик ераклардан күренеп торгандыр дип фаразлыйбыз. Алдагы тапшыруларда без 1557 елда башкорт руларының күпчелеге үзләре теләп Рәсәй составына керүләре, Мәскәүгә барып, үз җирләре белән идарә итәргә рөхсәт бирүче жалованный грамоталар алулары турында әйтеп узган идек. Бу вакыйгадан соң Уфа өязе булдырыла. Хәзерге шәһәр урынына 200 укчы белән воевода Михаил Нагой килеп утыра. Төбәк белән идарә итүне нәкъ ул башкара да инде. Вакыт узу белән укчылар һәм воевода урнашкан ныгытмалар үсә, аңа сыенган бистәләр барлыкка килә һәм ныгытма кирмәнгә әверелә. Якынча 50-60 елдан, ягъни 1600 еллар башында кирмәннең нык диварлары, манаралары барлыкка килә. Шунысы кызык, Уфа кирмәнендәге югары катлам кешеләре арасында 5 йомышлы керәшен, 6 бояр баласы, тылмаш арасында 5 татар барлыгы да теркәлгән. Бу чорда Уфада гомуми халык саны 700-800 кеше тәшкил иткән. Шуларның 450-се хәрбиләр булган. Уфа булачак урын бигрәк уңайлы. 3 елга кишкән җирдә. Димәк, 3 яктан ул ихтимал килүчеләргә, төрле ният белән килүчеләргә бик һәм шик булып торган. Тагын шунысы да хак, менә Уфа инде нугайлардан, калганнардан азат булып Россияга мөрәҗәгать иткәннән соң Россия яугирләре килеп кайга итеп сала башлагач, тирә-яктагы калалардан кешеләрне чакырып китергәннәр. Һәм монда Татар бистәсе дигән урында булган. Менә бездән шак кына арттарак, түбәндерәк Суталака дигән кызык кына елга бар. Суталака. Шул елганың башында Татар бистәсе булган. Димәк, монда Казаннан шәһәрне салдырырга кешеләр китерелгәннәр. Алар да катнашкан. Казанны салганда тәҗрибә туплаган кешеләр монда килеп Уфа калгасында кала итеп оештыруда актив катнашканнар дип әйтергә була. Шулай итеп, башкорт җирләре дә Мәскәүгә кушылгач, Рус дәүләтенең көньяк-көнчыгыш чикләрен ныгыту өчен төзелгән кирмән зур булмаса да чын шәһәргә әйләнеп китә. Имән бүрәнәләрне утыртып тезгән диварлар, 8 кырлы биек манаралар, туплар, дары складлары булган хәрби корылмаларыннан тыш, административ биналар, бай йортлар һәм чиркәү дә барлыкка килә кирмәндә. Кирмән Рус хөкүмәтенең таяну ноктасы, аның бу төбәктәге үзәге. Аның иң биек манараларының исемнәре дә шул манараларга эленгән иконалардан чыгып бирелгән була. Әлбәттә, шәһәрнең бу үзәк өлеше бик дәрәҗәле санала, һәм биредәге йортлар саны артканнан арта, урам тыкрыклар тарая. Тулысы белән агачтан төзелгән, янгын сөндерүчеләре булмаган мондый кысан урында бәла чыгасын көттә тор. Үз тарихында Уфаны 5 зур янгын тетрәндерә. Аларның иң аз зыян салганы да 80 йортны юк итә, иң куркыныч янган беренчесе була. Кызганычка каршы, менә шул манараларның бик биек булуы ярыйсы гына үсеп килгән Уфа кирмәненә зыян да сала. 1759 елда шул манараларның берсенә яшен сугып, бик зур янгын чыгып, әлеге кирмән тулысы белән бөтен биналары белән бергә янып бетә. Әлеге янгын зур янгын вакытында йортлар да
соборлар, храмнарда зыян күрә, шул вакыттан соң кирмәннең инде бер нәрсәсе дә сакланмый. Ләкин тарихилыгына килсәк, әлеге урыннан Уфа шушы урыннан, кирмән урыныннан төньякка таба үсүен дәвам итә, һәм аның иң борынгы урыны, иң иске урамнары нәкъ менә шушыннан башлангыч ала. Аларның иң беренчесе элек Казан урамы, Казан юлы дип аталган, хәзерге көндәге Октябрь революциясе урамы. Нинди генә зур янгыннар чыгып, никадәр генә зыян салсалар да, Уфаның рус хөкүмәте өчен стратегик әһәмияте кимеми. Янып беткән кирмән урынына 71 гектар мәйданда яңасын тагын да зурырагын күтәреп куялар. Кирмән тирәсендәге бистәләр үсә, төп урамнар формалаша. Сүз уңаеннан шушы элек Казан урамы дип аталган, ә хәзер Октябрь революциясе исемен алган урамда 1816 елда беренче янгын сөндерү части бинасы төзелә. Бу чорда Уфада шактый бай заводлар тотучы нәселләр формалашкан була, һәм янгын сөндерү командасына хезмәт хакын түләп торуны да алар үз өсләренә алалар. Октябрь революциясе урамында бүген дә сакланып калган 19-нчы гасырга караган бай йортларны күрергә мөмкин. Шунысы кызык, біз баштарак әйтеп узган идек, Октябрь революциясе урамы элек Казан урамы дип аталган дип. Ләкин аның иң борынгы һәм иң беренче исеме ул Малая Репная урамы булган. Малая Репная дигән исем Малая Репная Слобода исеменнән килеп чыккан, ягъни биредә Малая Репная дигән бистә булган. Татарчага тәрҗемә итсәк, Шалкан бистәсе була инде. Әлеге бистә, шушы Октябрь революциясе урамы урнашкан бистә 17-нче гасырда ук формалаша. Һәм ул Уфаның иң беренче, иң борынгы бистәләренең берсе булып тора. 18-нче гасырда шушы бистәдә урамнар формалаша башлый, һәм әлеге урам бистә исеменнән чыгып, менә шул Малая Репная дигән исемен дә ала. Биредә тимерчеләр яшәгән, һөнәрчеләр, ләкин күбрәк тимерчеләр булган. Менә шунысы гына ничектер кызыксындыра, ни өчен тимерчеләр яшәгән бистәгә Шалкан бистәсе дип куштылар икән. Дөрес, хәзерге шәһәрләрдәге кебек, ул чордагы Уфаны да төгәл генә татарлар яшәгән урын, урыс бистәсе, тимерчеләр бистәсе дип бүлеп карау бик шартлы булыр иде. Уфада да, гомумән хәзерге Башкортстан җирләрендә дә төрле катлам, төрле милләт кешеләре катнашып яши. Милләтләргә бүленеш гомумән соңгы урында тора дисәк тә ялгыш булмас. Бигрәк тә крестьян. Башкортстан крестьяннар сугышы турында сүз алдына бер сүз булса да Батырша турында әйтергә кирәк. Чөнки Батырша данлыклы акыл иясе, Мишәр мулласы. Ул үзенең гарызнамасында язуынча, аның өчен Башкортстан дигән биләмә үзе зур бер рухи чыганак булган. Аның өчен Аскын, бүгенге Аскын, Карайдел яклары, Барда яклары, Пермь губернасының Барда яклары, Баймак яклары, Көньяк Башкортстанның яклары бер мөселманнар яшәгән бер зур төбәк булган. Шуңа күрә аны анда да, Баймакта да, Бирҗәндә дә, Бардада да мусульман рухание, рухи җитәкче итеп кабул иткәннәр. Батырша, чын исеме Габдулла Галиев, шәригать белгече, галим буларак дан казанган шәхес. 1755 елда мөселманнарга мөрәҗәгать белән чыга ул. Аның асылы бик гади. Шәригать һәм Коръән буенча мөселман кешесе бер патшага тугрылык анты биргән икән, әгәр ул патша үз сүзен тота торган намуслы патша булса, без аның хакына үз гомеребезне дә кызганмаска тиеш. Әмма патша халкын кыерсытуга юл куйса, дин тотуга каршы гамәл кылса, бер әйткән сүзендә тормаса, мөселман кешесе аңа каршы баш күтәрергә тулы хукук ала. Бу очракта Батырша әлбәттә чукындыру сәясәте көчәюне, хөкүмәт үз сүзен бозып, җирләрне тартып алуны күз алдында тота. Халык бик тиз күтәрелә. Әмма Батырша җитәкләгән баш күтәрү 1 ел эчендә бастырыла.
Шулай да башкорт җирләрендә тынлык урнашмый әле. 1773 елда Емельян Пугачев башлаган крестьян сугышына җирлек әзер, халык кызган була инде. Башкорт җирләрен туплап, Пугачев гаскәренә кушу тәкъдире Салават Юлаев җилкәсенә төшә. Башкортстанның милли герое Салават Юлаевның популярлыгын нинди генә сүзләр белән әйтеп сөйләсәк тә аңлатып бетермәбездер. Ул бик популяр Башкортстанда. Аның исеме белән районнар, шәһәрләр аталып йөртә, урамнар, проспектларны әйтеп тә тормыйм инде. Аның исемендәге дәүләт премиясе оештырылган, хоккей клубы, Боз сарае, Салават Юлаев исеме бар җирдә дә бар. Шушы Башкортстан буенча сәфәр кылган вакытта аның шәхесе турында, ул чорда барган вакыйгалар турында кемнән генә сорасак та, барысы да Салават Юлаев турында сокланып сөйли әле дә. Ә бит ул 1773-75 елларда барган крестьян сугышы пәһлеваны. Ул Емельян Пугачев янына килгәндә, аңа нибары 19 яшь кенә була. Ләкин шуңа да карамастан, ул үз тирәсенә халыкны туплый, милләтпәрвәр буларак, шагыйрь буларак дан казана һәм хәрби җитәкче буларак да үзен бик яхшы яктан күрсәтә. Салават Юлаев якынча 1-2 ел эчендә генә дә 28дән артык сугышта катнаша, аларның 11-ен үзе җитәкли, калганнарында инде Емельян Пугачев кул астында эш йөртә. Салават Юлаев Емельян Пугачевның башка хәрби юлбашчыларыннан аермалы буларак бер кайчан да үзенең гаскәрен тулысынча тормар иткәнче сугышмый. Ул җиңелгән очракта да дөрес итеп чигенә белә һәм тиз арада көч туплый белә. Салават Юлаев Оренбург, Чиләбе кирмәннәрен камауда катнаша, гаскәрендә күп корал, байлык туплап, Пугачевның иң көчле полковниклары рәтендә була. Әтисе Юлай Азналин тәҗрибәле хәрби юлбашчы булганга, Салават яшьтән хәрби өлкәне яхшы белә. Төрки телдә яза һәм укый белә, рус телендә иркен аралаша. Шул сәбәпле Юлаев үз гаскәрләренә төрки халыкларына, мөселманнарны гына түгел, төрле милләтләрдән торган башка отрядларны да туплап тота ала. Юлаевның батырлыгы чыннан да аңа куелган һәйкәлләргә торырлык. Хәтта Емельян Пугачев әсир булгач та, Салават гаскәре Башкортстан җирләрендә каршылык күрсәтүен туктатмыйча 1 елга якын сугыша. Аңа патша генераллары юллаган ультиматумнарда балалары белән хатыны әсир булуда тәэсир итми. Ул һаман сугыша. Юлаевны һәм аның әтисен 1775 елда кулга алалар. Бу вакыйгалардан соң патша хөкүмәте, бигрәк тә әби патша, мөселман халкының нинди көчкә ия булганын күрә. Шул вакытта татар-башкорт халкы белән бүтәнчә сөйләшү ихтыяҗы туа. Әйтергә кирәк, Екатерина II патшаларга гына хас юмартлык күрсәтеп, үз халкына динен кайтара һәм шуның белән ота да. Мөселманнарның беренче диния җыены әле генә тынычландырылган Уфа төбәгендә булдырыла. Ансы күбрәк сәяси, дини мәсьәләләр белән бәйле. Диния назаратының әйтик ул заманда Казанда булуы патша хезмәте өчен бик уңайлы булмый. Татарлар гомер буе яугир булып сугышып хезмәткә каршы килгәннәр. Оренбург та духовное управлениеның урнашуы. Бер яктан Россия өчен көнчыгыш казак, кыргыз далларын кул астында тотар өчен кирәк булса, икенче яктан чакына улардан читтәрәк духовное управление, юкка гына духовное управление дип аталмаган. Дух дини бер аңлы, икенчесендә рух идарасы. Дин бар халыкларны, нашыл мөселман динне иман тоткан бар халыкларны берләштерү чарасы булган. Бәлки шуның өчен дә дингә каршы көрәш айрым урын алган татар. Һәм ахыр чиктә нашыл духовный управлениене оештыру ул бит яу белән генә булмый. Димәк, килешергә дә кирәк.
духовный управлениенин өзін hükümet ideologiyası siyasətine büyüsündürüp, şunun aşağı halkın ruhuna, maddi turmuşuna tesir ederlik. Сүздә юк, бу беренче адымнар гына булып, мөфтине дә патшабикә хөкүмәте рөхсәтеннән башка куймыйлар. Диния җыены мөселман халыклары белән идарә итүнең бер тоткасына әверелергә тиеш була. Ә мөселманнар каршы да булмый. Коръән кушканча, дин иреген тыймаган патшабикәгә тугрылык саклыйлар. Монысы мәсьәләнең сәяси ягы гына. Шунысы мөһим. Рус хөкүмәтендә үз урыннарын, дәрәҗәләрен булдырып өлгергән татар зыялыларына мәчет мәдрәсәләр төзетү мөмкинлеге ачыла. Бу мәгърифәт үсеше башлана дигән сүз. Казан ягы турында сөйләп тормыйча Уфаны гына алсак та, биредә бер гасыр эчендә мәдрәсәләр тулысынча тыелган халәттән югары уку йортлары дәрәҗәсендәге белем бирү системасы булдыруга ирешәләр. Алар арасында иң танылганы мөгаен Галия мәдрәсәседер. Әлбәттә, Уфаның тарихи үзәгендә барып күрерлек, матур манзаралар ачыла торган урыннар бик күп. Ләкин алар башлыча туристик объектлар. Менә шул объектлардан бераз гына читкә, киң урамнардан кырыйгарак борылып кирсәк, шундый кичерәк урамнарда чын мәгънәсендә бай тарихка ия булган биналарны да очратырга мөмкин. Шундыйларның берсе Чернышевский урамы 5-нче йорт адресы буенча урнашкан атаклы Галия мәдрәсәсе бинасы. Әлеге бина 1906 елга Галия мәдрәсәсе үзенең эшчәнлеген нәкъ менә шул вакытта башлап җибәрә. Бу мәдрәсәгә тукталуыбыз бер дә юкка түгел, чөнки ул эшли башлаган вакытыннан бирле татар дөньясына, мөселман дөньясына бик күп зыялы шәхесләребезне биргән кеше. Аларны татар шәхесеме, башка шәхесеме дип бүлүне мин бөтенләй дә өнәмим, чөнки алар арасында Хәсән Туфан, Шәйхзада Бабич, Мәҗит Гафури, Султан Габаши кебек шәхесләр бар. Аларны теге якка, бу якка бүлеп карау гомумән дә мәгънәсезлек булыр иде. Галия мәдрәсәсе тагын шунысы белән үзенчәлекле, биредә нинди генә фән укытылса да, телләрме ул, фәлсәфәме ул, тарихмы ул, төгәл фәннәрме, алар барысы да югары уку йорты дәрәҗәсенә җиткерелгән һәм сыйфатлы дәрәҗәдә укытылалар. Кызганычка каршы, нәкъ менә шушы мәдрәсә формасында 6 еллык уку системасы булган, 15 яшьтән 45 яшькә кадәр кешеләрне, шәкертләрне кабул иткән формасында әлеге мәдрәсә 1919 елга кадәр генә эшләп кала. Шуңа да карамастан, әлеге мәдрәсәне тәмамлаган шәкертләрнең якынча 250-се киләчәктә үзләре укытучы булып китеп, урта һәм башлангыч мәктәпләрдә башкаларга белем бирәләр. 300-дән артыгы инженер, табиб һәм фән эшлекләре кебек профессияләргә кереп китәләр. Әлбәттә, мәдрәсәләрнең берсен әйтеп икенчесен калдыра торган түгел. Төбәктә тынычлык урнашкач, 1800 елда Уфа губерна шәһәре статусы ала. Шул вакыттан башлап биредә без хәзердә күрә алган биналар, бай йортлар, Аксаков паркы кебек шәһәр парклары, мәчетләр һәм мәдрәсәләрнең яңа биналары булдырыла. Типографияләр, алар артыннан беренче газеталар ачыла. Анда инде татар театрына да күп калмый. 1912 елда Сәйяр театры актрисасы Сәхип Җамал Гыйззатуллина Волжская Уфада Нур театры оештырып җибәрә. Әлеге труппа 1918 елда авыр гражданнар сугышы чорында таркала, әмма эзсез югалмый. 1991 елдан Уфада янәдән Нур театры эшли. Бу юлы инде Уфа дәүләт татар театры статусында. Һәм Уфага килүчеләр өчен ул һичшиксез барырга тиешле урыннар исемлегендә беренчеләрдән тора. Тагын шунысын әйтик, Уфа халкы бик тыйнак. Казаннан килүебезне әйткәч, бездә Казандагы кебек тарихи объектлар юк инде дигән булалар. Бәлкем шулайдыр да. Әмма тарихи һәйкәлләр азрак булу, тарих юк дигән сүз түгел әле. Бүген без күреп узган һәр һәйкәл турында аерым бер тапшыру төшерерлек мәгълүмат бар. Вакыт кына юк. Юл кешесенең юлда булуы хәерле.